Aktuba bistəsinin Yuri Gagarin ismindəki mədəniyyət yurtunda Aktubaның eski ilişinə 100 yıl toluğa bağışlanğan zor beyram şarası ötdü. Келген қонақтарны, якташларны бистәнең бюджет учрежденияләре коллективлары бай күргәзмәләр, матур чыгышлар белән каршы алдылар. Тантанада район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев, бистә башлыгы Александр Севастьянов та катнашты. Самый комфортный для проживания. Вот за последние годы очень многое сделано благодаря поддержке Раиса Республики Татарстан, Рустама Нургалевича Минниханова, благодаря республиканским программам. Ну и, конечно же, огромной поддержки, помощи руководства Татнефти в лице генерального директора ПАО «Татнефть» Маганова Наиля Ульфатовича. Изге теләкләрен җиткереп, Марсель Шайдуллин Газиз мәчете имам-хатыйбы Сәлимгәрәй Хәбибуллинга 50 000 сумлык сертификат тапшырды. Сәхтәгә шулай ук әлеге җирлек үсешенә зур өлеш керткән ветераннар, төрле өлкәләрдә лаеклы хезмәт кылган Актүбәлеләргә күтәрелде. Безнең балаларыбызга, оныкларыбызга монда укып кайткан кешеләргә бөтен мөмкинлекләр бар. Рәхмәт шушы тантаналы бәйрәмне үткәрүдә катнашкан җитәкче иптәшләребезгә. Юбилей чарасы котлау тәбрикләүләргә, җыр-моңга бай булды. Because